Олеся, әйтелі менә кіші тұрмышында ең қиметлі валюта нәрсе ол? Ришат, білесің, біз бүгін шундай тұтырықсызырақ заманда яшейбіз. Шуңа күрә бұл сұрауға дұрыс иттеріп ничек жауап беруге мен білмеймін. Мен әлгі сұрауға жауабын білем. Білесің бе нәрсе ол? Нәрсе ол? Ол энергия. Менә кіші өз тұрмышында әлгі энергияны дұрыс қолдана білсе, кішілік ғұмумен зор мақсатларға ирешергә мөмкин. Шәп фикер, һәм мен синең белән килешәм. Чөнки бүген безнең тапшыруда да кунакта менә шундый энергия белән сугарылган, энергиясы ташып торган шоумен, артист Рафис Калимуллин кунакта. Каршы алабыз. Киттек. Каяш булып балкадыңда күңелемә хүрелдең, сөйе тулы йөрәгеннән маннар булып түгелдең. Хәзер инде син кайдасың, кайлардасың йөрисең, әллә инде оныттыңмы, ник яныма килмисең? Кетәм җаным, кетәм таңнар атканда, зәңгәр сулы күлләремә бара кышлар кайтканда. Кетәм җаным, кетәм таңнар атканда, зәңгәр сулы күлләремә бара кышлар кайтканда. Төшләремдә күрәм сине, әрәм үтә язларым. Сиңа дигән сүзләрем бар, йөрәгемдә назларым. Әллә инде оныттыңмы, вәгъдәләр биргәнеңне? Бара кышлардай серләшеп, üzülеп сөйгәнеңне. Кетәм җаным, кетәм таңнар атканда, зәңгәр сулы күлләремә бара кышлар кайтканда. Кетәм җаным, кетәм таңнар атканда, зәңгәр сулы күлләремә бара кышлар кайтканда. Кетәм җаным, кетәм таңнар атканда, зәңгәр сулы күлләремә бара кышлар кайтканда. Кетәм җаным, кетәм таңнар атканда, зәңгәр сулы күлләремә бара кышлар кайтканда. Тәүлекнең хәерле сәгатендә исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Кунак бит шоу. Һәм бүген бездә кунакта бик кызыклы, үзе гади, үзе максатчан, җырчы, шоумен Рафис Калимуллин. İnsanlar mısınız? Сәлам, Сәлам, Рафис. Рафис.
Ничек хәлләрең? Аллаға шүкір. Без гадәттә килгән кунагыбызга һәр вакыт менә чәй, кахва тәкъдим итәбез. Шәй ул халык мәхәббәте, ягъни Рафис Калимуллинны халыкның кабул итүе име? Кахва ул Рафис Рәшид улының безлимит картасы. Нәрсә Кайсын сөйлисең? сайлыйсың? Мен шәй салдым. Шәй. Халык мәхәббәтен, Халык мәхәббәтен, Ягъни бүгенге шундый икътисадка бәйле акча ярата торган, акча белән кызыксына торган тормышта да син акчадан баш тартып, акчаны лучше эшлим дисең, әйме? Акча деген Мән дип биргәндә акчаға алмыйсың. артык акчаға мәхәббәт ул кешене бозадыр дип уйлыйм мин. Мен калса халыкны яратырга кирәк. Әгәр син артист халык- тормышы сайладың икән, Халык мәхәббәте булса, акчада була. Әйме? халык мәхәббәте булса, Шулаймы? акчасы дип, акчасыз бу дөньяда яшәп булмый хәзер. Әлбәттә. Хәзер идән 1 метрга чыгып китсәң, сиңа акча һәр вакытта да кирәк. Аз гына булса да, кесәңдә 1000 тәңкә акча булмаса, хәзер идән чыгып та китеп булмый. Шуның өчен халык мәхәббәте безгә күбрәк кирәк инде. Халык мәхәббәте Халык мәхәббәте булса, акмаса да Тама. Әй, тама, әй дөрес. Менә хөрмәтле безнең яраткан тамашачыбыз, бүген бездә кунакта халык мәхәббәтен инде бүгенге көндә дә яулап өлгергән кунагыбыз. Шуңа күрә аның сезнең мәхәббәте тагын да аңа карата арта барсын, әйме? Шулай Амин, телисеңме шулай син? булсын. шулай булуын Амин. мин дә телим. Һәм кунагыбызның гади һәм эшкерсез булуын мин аңладым. Бер ише кунак булса әйтергә дә мөмкин. Юк, миңа акча кирәкми, халык мәхәббәте җитә дип кенә дә. Ул акчаның кирәк булуы барыбер аз гына булса да Аңлый. кумачау итмәвен сиздерде. Барыбыз да беләбез. Максатчан бит күренеп тора. Шулай. Аллага шөкер. Рафис, менә син үзеңне төрле профессияләрдә, төрле өлкәләрдә сынап караган кеше буларак, барыбер ахырдан иҗатка тукталгансың. Менә бу иҗатка мәхәббәт, иҗатка тугрылык кайчан килде ул сиңа? Иҗатка тугрылык ничектер менә шул дөрес әйтәсез, төрле профессияләр эшләп караганнан соң бер-ике тапкыр менә алкышлар, халыктан алкышлар тойгач, мин аңладым, менә иң минем өчен күңелгә якын профессия ул менә җырлау, халык белән эшләү дип инде менә сәхнәдә булу, җырлар иҗат итү. Evet, шушы. Димәк, бу сиңа эмоциональ яктан да керем китерә, һәм материаль яктан да керем китерә. Әйе, дөрес. Рафис, менә син бүгенге көндә инде шушы иҗатта кайнап, матур гына эшләп киләсең. Аллага шөкер. Аллага шөкер, әйе. Синең аудиторияң, тамашачың кем? Менә яшь билгесе буенча кыйммәтләре нинди, аларның һәм инде репертуарындагы нинди музыкага өстенлек күбрәк бирәләр? Репертуардагы музыкалар төрле-төрле. Мин инде алай яшькә карата язмыйм җырларны, иҗат итмим. Миңа күңелемә нинди җыр якын, шуларны эшләп барам. Бүгенге көндә яшь ягыннан без инде былай карап барабыз, кем безне чакыра, кем безнең концертларга йөри. 20 яшьтән алып 60 яшькә Тамашачың кызлар, егетләр безне тыңлыйлар. Тамашачы тыңлый. 6 яшьлек, 18 яшьлекләр. Сикреп бийләрме сиңа, яки синең җырларыңны тыңлаганда елыйлармы? Күп видеолар килә безгә, әниләре язалар, белән безнең балабыз сезне телевизордан күргәч сикреп биеп йөри, яисә сезнең арттан җырлый дип, менә шатланып безгә инде видеолар җибәрәләр. Без күрәбез, нәни балаларның да безнең җырларны тыңлаган. Димәк, Рафис Калимуллинның аудиториясы 0+. Сүз дә юк. Менә булай күңелең белән, менә кайсы аудиторияга сиңа эшләве җиңеллерәк? Яшьләргәме яки өлкәннәргәме? Мин кайсыдыр аудиторияга авыр дип эшләргә дип әйтә алмыйм. Бөтен аудитория белән эшләргә җиңел, әгәр эшли белсәң. Кайсы җиңелрәк сине кабул итә? Барбер, Әйе. бар яшьләр алар бер төрле, олылар алар барбер Менә икенче синең төрле. теге юнәлешең кайсы якка? Яшьләргә күбрәкме яки өлкән тамашачыгамы? Өлкәннәр белән аерым бер төрле энергетика, алар аңлап, алар җырның сүзләренә бик игътибар бирәләр. Яшьләр бит музыкага, аранжировкага игътибар бирәләр. Әгәр чыгып сәхнәдә залда биеп булса, алар инде шуларга аеруча игътибар бирәләр дип әйтәсе килә. Олы яшьтәгеләр бит инде алар каядыр менә концерткамы, мәҗлескәме яисә берәр зур концертка барасың, алар утырып, карап, назланып, елап алырга мөмкин, килеп алырга мөмкин, алар башкача игътибар бирәләр синең җырларыңа. Бу өлкәннәр инде. Өлкәннәр. Яшьләр еламыйлармы? Яшьләр елыйлар, кем ничек бит инде, алай дип әйтеп булмый, мин төрле аудиторияга Яшьләр эшлим. арасында Рафис сөйләнгән дип кенә җавап
Үйленген, Аллаға шүкір. Яра. Рафиса, менә без синең социаль челтәрләрдә дә күзәтеп барабыз. Ришат белән махсус шундый анализ ясап чыктык синең социаль челтәреңә, әйме? Синең анда көндә диярлек ниндидер чара. Бер дә тик тормыйсың, әле туй, әле тегенди мәҗлес, әле монысы. Менә шушы мәҗлесләргә син ничектер махсус әзерләнәсеңме? Айрым сценарий язасыңмы? Яисә инде бер уңышлы гына шаблонны, уңышлы гына әйтик, туй шаблонын, әйме? Барсын да куеп чыгасыңмы? Шаблон белән бер дә эшләгәнем юк. Мин үзем программаны төзим, үземнең башында мин кайбер чакта китереп бирәләр сценарий. Рафис менә бу сценарий белән эшләргә кирәк. Шул сценарийга белән бергә барыгыз дияләр. Мин сүздә юк, сценарий белән эшлим. Күбесенчә әйтәләр, Рафис үзегезнең импровизация белән эшләгез әле дип миннән сорыйлар, чөнки шаярулар, ниндидер бер мәзәкләр, ниндидер уеннар, алар бөтенсе минем башта, мин үзем күбәй берне үзем уйлап табам. Менә шундый уйлап табасыңмы? Яки барыбер бит инде һәрбер импровизация ул алдан эшләп куелган әйбер. Зур әзерлек. Әйе. Импровизация ул каян барлыкка килә? Әгәр озак еллар эшләсәң, озак елларда тәҗрибә җыйсаң, ул син эшли аласың. Бүген чыгып кына син урында уйлап таба алмыйсың. Син бит аны белергә тиеш улай берне. Но безнең инде күбәй бер командадан тора инде. Күбешрәктә менә минем концертный директорым ул килеп миңа аңлата, менә хәзер шул җирдә шул булырга тиеш, шуңарга әзерләнеп торабыз, чөнки син бөтен әйберне башыңа сыйдыра алмыйсың. Ул бит инде үзеңнән тора, ничек син шаярасың. Кешене бит кыйрсытта булмый, кешедән килеп халык килә дип, кешедән килергә дә ярамый. Шуның өчен ничектер рәхәт булырга тиеш халыкка. Менә шушы шаяртулар, алар ниндидер шәйнәлгән, гелберүктерле булмас өчен аларга бит ныклап әзерләнергә дә кирәк. Китаплар укыйсыңмы син, ниндидер башка кешеләрнең тапшыруларын карыйсыңмы? Менә бу әзерлек процессы кадр артында ул синең ничек бара? Кадр артында ничек бара? Ул миңа калса озак еллар юмористический шоулар караган аркасындадыр инде. Мин күбрәк игътибар бирәм урыс программаларында алып барган. Нинди программалар алсак, менә сиңа кызыклы һәм сиңа файда китерә мәсәлән? Алай хәтерләп бетерә алмыйм. Мин инде күбрәк һәр вакытта да телефонда утырганда да, телефонда бөтенебез утырабыз. Күп кенә менә телефонда укыганда истә калдырып, аларны заметкаларда калдырам, язып калдырам, яисә берәрсенә ишетсәм тизрәк блокнотка язып куярга тырышам. Менә шулай истә кала инде. Без үткәнгә әйләнеп кайтыйк. Менә исеңә төшер әле. Иң беренче алып барган чараң. Менә ниндирәк булды ул? Авыр булдымы, кызык булдымы? Ничек сине кабул иттеләр? Иң беренче алып барган чара минем күрше авылдан, мин ул вакытта Мәскәүдән яшәгән идем озак еллар, кайттым үземнең туган ягыма. Аннан күрше авылдан бер апай Рафис миңа ошый синең җырлавың. Ул вакытта бер җыр яздырган идем, икеме хәтерләмим. Алып бар әле минем юбилейимдә. Ул инде әле моңарчы бер дә алып барган юк. Юк. Бик озак әзерләнгән мин анарга һәм инде әзерләнгәннән соң бик каты дулкынландым, тирләдем, пыштым, уеннар уйнаттым, халыктан да күбрәк үзем уйнадым ул уеннарда. Синең сольный концерт булган инде. Ул шундый берәү тегенче кирәк, дулкынланды булды инде ул. Әйбәт булдымы ул синең өчен? Менә беренче чараң хәзер анализлап ясап барасың. Минем өчен әйбәт булмады инде ул. Ничектер барыбер дулкынлану булгач бит әле җирдә буталасың. Синең фикереңчә нәрсә җитеп бетмәде? Менә теге гомумән әйткәндә, менә шул беренче тапкыр алып барган чараны Рафис бүгенге көн Рафистан нәрсәсе белән аерыла? Бүгенге көндә нәрсә үзгәрде? Бүгенге көндә беренчедән тәҗрибә артты, тәҗрибә артты. Басып торганда теге дулкынлану юк инде хәзер. Гомумән димәк дулкынланмыйсың. Бәясе арткан. Дулкынлану хәзер әз генә генә концертмы, бәйрәмме башында әз генә 1-2 минутлык бар. Дулкынлану анарсың инде теге сулап китәсең алга таба. Дулкынлануны ничек җиңәсең? Дулкынлану җиңәм ничек? Менә бармы аның ысулы? Менә теге кайбер кеше бит инде бисмилла укый, кайбер кеше 4 тапкыр сулый да җиңеләя. Бисмилланы укырга кирәк һәр вакытта да. Ул бисмилласыз бер эшне дә башларга кирәкми. Дулкынлану бетерә минем өчен
Халык белән элемтәгә керү инде. Мин тизрәк алар белән элемтәгә керергә тырышам, кемдер белән сөйләшергә тырышам, халыктан сораулар бирергә тырышам һәм инде алар минем белән сөйләшә башлагач, минем дулкынлану югала. Ә менә кай вакыт бит инде күпчелек түгелме тамашачы белән менә шушы контактны табу авыррак. Чөнки безнең тамашачы гомумән алганда менә теге банкетларда, ниндидер чараларда алар гел теге менә син мине нәрсә белән кызыктырырсың икән дип теге күзәтеп карыйлар. Менә ул очракта син ничек табасың менә шушы коннект дип әйтик инде. Мин табам ничек, менә концерт куйга барабыз, районнарга кайбер чакта әйтәләр, килегез әле берәр авыл советы рәисеме чакыра, менә шул җирдә концерт куйга кирәк, килегез әле. Халык киләсең дә, халык тыныч кына карап утыра и урынны гына кул чаба. Ул вакытта мин уйлыйм, халык синнән көтә тәҗрибә, халык көтә синнән җыр, нидер бер шигырь. Шуның өчен мин халыкка күрсәтеп карыйм. Җырлап та карыйм, шигырьдә сөйләп карыйм һәм әкертен генә алар барыбер мин үземнекен алам. Ул әле бер дә теге олай булганы юк. Менә концерт акырына хәтле гел шул темпта бара дигән план булганы юк әле. Демәк, син аудиторияга яраклашасың. Әйе. Әгәр анда тәрбияле аудитория икән, син ниндидер моңлы шигырь сөйлисең, әйме? Үтемле шигырь. Әгәр дә ниндидер ахахай аудитория икән, демәк син Анда ул башынабыз әйе. Һәр вакытта да шулай. Менә әгәр инде халык бик теге сикереп биеп китми, синең белән кузгалып китми икән, демәк син шул темпта эшлисең. Белмим, мин инде һәр вакытта да әйтәм, миннән сорыйлар, авырмы бу халык? Һәр вакытта да шундай әйткән сүзем бар. Авыр халык юк. Авыр алып баручы булырга мөмкин. Син ярашырга тиеш. Демәк, аларга шулай ошый. Демәк, аларга шулай кирәк. Син шулай эшләргә тиеш. Рафис, шушы урында синнән бер яраткан шигырь. Так. Беребез дә имен түгел. Хаталардан, ялгышлардан. Дөнья бит ул сәхнә түгел. Тырмый тоташ алкышлардан. Чуалтабыз язмыш җебен. Тиенлебез катлы-катлы. Беребез дә фәрештәдәй. Була алмый 100 кат хаклы. Үлчәүләргә салып үлчәп, бетми үпкә сапкаларын. Дөньялардан өмет изеп, япмый күңел капкаларын. Җитми кала гомерләрдә. Хаклыгыңны нигезләргә. Бер уч туфрак җитә кайчак. Үлчәүләрне тигезләргә. Афәрин. Нинди мәгънәле шигырь. Мин сине менә әлеге моментта үзем өчен гомумән башка яктан ачтым. Син әйе, сөйләп бетер. Юк, мин уйлыйдым, син шундый теге җиңелчә, шундый мәзәкле әйберләр яратасың дип. Менә шулай гел көлеп кенә торасың дип. Әйе, алмашынабыз. Әйе, шигырь сөйләгәндә мин аңлам, синең бик шундый хисле күңелең, хисле җаның бар икән иште. Хисле булмаса, Әйе. хисле булмасаң, җырларыңны тамашачыга алып барып җиткерә алмыйсың. Хис кирәк. Яхшы. Әмма Рафис, без беләбез, синең әниең дә бик матур җырлый. Әйе. Менә бу җырлау ул синең кайдан, каннан киләме, генетикамы, нәселдәнме? Яисә инде үсә баргачтан сәхнәдәге артистларны күреп, яисә дус ишләрне күреп формалашкан җырлау теләкме? Җырлау теләге студент вакытта да бар иде. Мин инде Лаиш сельхозтехникумында укыганда, мине укытучылар инде ул җырны уяттылар җырлауны. Мин әлегә хәтле гитарада уйнап, урамда уйныйдым һәр вакытта да теге кызлар, егетләр кичке учакта утырганда һәр вакытта җырлый инде өйрәнә идек. Студент вакытта инде мине сәхнәгә чыгардылар. Мин шунда җырлап карадым. Әле урыс җырларын, Газманов җырлары белән җырлап, төрле чараларда катнашып, ул вакытта хәтерлим, Алабуга шәһәренә барып, Форпост дигән организациядә мин ничек әйтергә кирәк, катнашып, җыр буенча беренче урын алган идем. Вәт шунда. Аннан соң инде техникумны бетергәч, мин киттем яшәргә Мәскәү шәһәренә, 4 ел анда яшәдем. Һәм Мәскәүдән кайткач инде әкертен генә менә шулай әниемнең булышуы белән әкертен генә узгалып киттек алга таба. Рафис, менә сәхнәгә беренче зур чыгышың да синең рус телендә булган, әйбет. Мәскәүдә дә яшәп кайткансың. Ни өчен син татар шоу-бизнесын, татар җыр сәнгатен сайларга булдың? Чөнки әнием татарча җырлады, мин үзем Татарстанда яшим. Ул вакытта кайткач мин авылда яшәдем. Авылда үскән бала булгач, авылда тормышымны алып барырмын дип уйлаган, менә авылда яшәдем. Һәм инде татарча сөйләшкәч, әнием татарча җырлагач, гомумән дуслар, туганнар татар булгач, сүздәгем татарча. Канда татар. Канда татар бит инде. Кан тарта.
Рафис, менә чараларда, концертларда бит инде республикабызның төрле районнарыннан килгән тамашачы җыела. Әйе. Менә гади тамашачы, авыл тамашачысы да, шәһәр тамашачысы да, әйме? Менә синең уйлавыңча алар аерылалармы? Бер Менә, нәрсә белән. әйе, музыка, җыр таләп итүләре белән син сизәсеңме аны? Шәһәр белән авыл халкын аера алмыйм. Шул ук бер үк халык, шул ук шәһәрдә дә авылдан килгән халык. Шуның өчен мин аларга аерым, монсына мондый җыр, монсына мондый җыр, шәһәр халкына аерым бер төрле программа дип аерым төзегән юк, бөтенесе бер үк кеше. Яхшы, әйдә менә әлеге мизгелдә тамашачыңны нинди стильдәге, нинди җырың белән сөендерәсең? Тамашачыны сөендерәм нинди җырлар белән. Рафистән җыр көтәбез. Карашыңны миннән яшеріплер нигә, яннарымнан үтеп китәсең. Онытылып кайнар кышагыңа кереп, киләсине килә үбәсең. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Күзләреңнән күрәм, ярадасың сизәм, барын сөйли гашык күзләрең. Көткәнеңне беләм, әйтче әле иркәм, яратам дип сөю сүзләрен. Килсин, килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Yanıp söğümle, gözlerimden sin bit göresin. Рәфис, менә бүгенге көндә син бит инде тулы бер команда туплаган зур артист дисәк тә була. Менә команда белән эшләү ул бер карасаң җиңелрәк, хәтта икенче яктан аның катлаулы яклары да шактый. Ул артистларга хезмәт хакы түләргә, алар өчен роль бүлеп бирү, аларны киемнәр, костюмнар белән тәэмин итү, инструментлар белән тәэмин итү бу зур бер җаваплылык.
Менә синең өчен үзең генә эшләп йөргәндә сиңа рәхәтрәк идеме, яисә хәзер команда белән эшләргә рәхәтме? Һәм команда белән эшләүнең нинди уңай яклары бар? Махсус синең өчен. Минем өчен команда белән эшләүнең нинди уңай яклары? Чөнки син һәр вакытта менә берәр чыгыш ясаганда артыңда минем дә бүгенге көндә командада бик күп кенә егетләр, кызлар эшли, Аллага шөкер. 2 биюче кызыбыз. Алар инде һәр вакытта махсус минем җырларга биюләр әзерлиләр. Һәрбер җыр үзенең хәрәкәтләре белән аерылып тора. Команда белән эшләгәндә бары тулырак күренәсең. Син үзең артист буларак тулы күренәсең сәхнәдә. Һәм инде үзеңә дә көч бирә. Менә миңа артымда басып торганда безнең бэк-вокалистларыбыз, гитаристларыбыз, саксофонист, баянистларыбыз, биюче кызларыбыз, алар миңа нидер көч бирәләр. Мин тагында теге дәвам итәсе килә. Җырларга көч, энергетика килеп чыга. Шуның өчен минем өчен зур җаваплылык инде сүздә юк. Әгәр эшең булмаса, әгәр Аларга бит хезмәт хакы түләргә кирәк. Чакырып тормасалар, аларга бит хезмәт хакы түләй алмыйсың. Хезмәт хакы түләмәсәң, синнән китәләр. Шуның өчен аларны эш белән тәэмин итеп торырга кирәк. Менә чараларга сез чакыруны каян аласыз? Реклама бармы сезнең каядыр, яисә махсус кеше сезнең оештыру эшләре белән шөгыльләнәме? Реклама дигәннән, реклама безнең бит инде һәрбер чыгыш саен ул реклама. Син каядыр менә чыгыш ясадың, син үзеңә реклама ясасың, ул кеше күрә, ышана, күрә, теге безнең татарча әйткән тотып карый. Күзе белән күрә. Сарафанный радио. Сарафанный радио дигән әйбер бар бит, аннарның телефон номеры, контакт, алар барысы да эшли. Шуның өчен теге шалтыратып торалар. Мин үземә түгел инде. Сүздә юк, минем үземнең администраторым бар, үземнең концертный мәҗлес директоры бар. Ул барысында сөйләшә. Безнең инде төп вазифабыз ул барып эшләргә, үзебезнең профессиональ яктан алып барырга, җырларга эшебезне күрсәтергә. Аңа син ышанасың, ул менә директорыңа. Бар бит шундый артистлар бөтен җаваплылыкны Дәвам итәлисә. үзләренә тупларга тырышалар. Менә ышанып бетмиләр. Бар нәрсәне үзе контрольдә тотмакчы, билетын да үзе сатмакчы, концертын да оештыру эше белән дә үзе шөгыльләнмәкче, биючеләр өчен кастингны да үзе ясамакчы. Менә бар шундый артистлар. Син барысын да җиңел генә йөкләдең. Тапшырасың дигән. Ник тапшырам? Чөнки бөтен эшне үзең генә эшли алмыйсың. Ул бөтен эштә дә шулай ук инде. Безнең теге артист тормышында гына түгел. Әгәр син билетын да үзең сатырга теге тәкъдим итеп йөрсәң, үзең концертыңа программада төзесәң, биючеләрдә, җырчыларда барысында сөйләшеп торсаң, бөтен әйберне үзең оештырсаң, концертка килеп җиткәнче син арып та бетәсең. Ансы дөрес. Шуның өчен синең үзеңнең эшең булырга тиеш, оештыручының үзенең эше, биюченең үзе эше. Шуның өчен һәрберсенең үзенең. Яхшы, менә рәхмәт Алиса. Мин дәшмим. Менә шушы бер чараны эшләгәннән соң статистика буенча сиңа ничә заказ килә? Менә ул турыда уйлаганың бармы? Аны инде администратордан сорарга кирәк. Мин ул типшенгәнем юк ул сорауларда. Безнең ярты ел алдан менә миңа үземнең туганнар чыгалар, дуслар чыгалар. Афис шул көнне бушмы син? Яисә шул көнне кая эшлисең? Менә бүген генә сорадылар. Мин үземнең датаны ачам да, я администраторга чыгам да, элемтәгә сорыйм, шул көнне кая? Без концертта. Без чарада һәм инде 3-4 айдан алдан шалтырамаса без, димәк, ул көнне эшлибез. Рәфис, менә инде хәзер төгәл генә репертуарга тукталыйк. Менә актарыйк әле, нинди җырларга өстенлек бирәсең, нинди тематика, нинди шагыйрьләрне сайлыйсың, нинди җырлар күбрәк күңелеңә якын? Җырлар күңелемә якын темасы буенча, менә үземнең тормыш юлымны карыйм да, ничек мин алга таба бардым. Тормыш белән көрәш. Чөнки безнең андый кеше юктыр инде, теге бөтен әйбер шундый тигез генә матур гына бара торган. Татарларда бигрәк тә. Бигрәк тә һәр вакытта да ишек җимереп алга таба барабыз бит. Менә мин үзем авыл егете, мин тудым, гомумән үстем. Миннән соң ферма гына иде. Сыерлар фермасы иде. Минем аркылы безнең авылның даяркалары узып китә, минем үй аркылы. Һәм мин үскәндә һәр вакытта да терлекчелек белән шөгыльләнеп, көтү көтеп, су кыйнап, ат та чаптым. Авылда иң күп ат та чабучы мин идем. Үземнең буем җитмәде. Ял диләр инде, ялына асылынып, сикереп менә идем. Менә шундый тормыш белән яшәгәч, алга таба бар өчен син шул урыннан чыгып китәргә тиеш. Чыгып китер өчен минем беренче начальник та абыем юк иде. Нинди беренче министр баласы белән дә
дуслык андай юк иде. Үземнең кеше белән әниемнең, әтиемнең булышуы, дуслар булышуы белән менә алга таба әкрен генә атлап киттек. Ул бит инде бүген чыктың да менә шулай башланып китте түгел. Алда бер 10-12 еллык опыт бар. Ул беренче адымнар, сине кабул итмиләр, ишекләр ябык, бөтен җирдә теге җырыңны алмыйлар, дөрес яздырмыйсың. Җыр уңышлы, монсы уңышлы, монсы уңышсыз дип син бит инде алдан бәя бирә алмыйсың. Моның өчен алдан бер 10 җырны теге ялгыш яздырасың, аннарсың әйбәте килеп чыга. Менә шулай алга таба барасың. Димәк, синең бөтен тормышың җырда Әйе. чагылаймы? Һәм җырның тематикасы да шул. Каядыр ниндидер моментларда үзеңнең Фәлсәфи тематикамы, мәхәббәтме? мәхәббәт темасы да бар, аерылышу темасы да бар, кушылу темасы да бар, ир белән Һаман хатын аерылышу арасындагы турында сөйлисең син. Юк, мин чөнки үземнең репертуарда 2-3 җыр шул тематикада. Чөнки бүгенге көндә аерылышкан парлар бик күп. Мин үзем Син теге борчыласың алар өчен. борчылам. Рафис, әлеге фикердән чыгып, менә шундыйрак сорау туды. Менә син, менә гадәттә бит инде күпчелек менә сизәм, безнең эстрадада, гомумән җыр сәнгатендә менә бик теге моңсу сүзләрне, авыр сүзләрне күңелле көйгә салып җырлыйлар. Мәгънәсенә төшенмичә. Әйе, төшенмичә, синдә андый тәҗрибә булдымы? Миндә андый тәҗрибә хатırlamыйм. Мин сезне аңладым инде теге нидер бер авыр тематикалы җырны дискотечный аранжировка белән ясаган инде. Мин ул темага кагылганым юк. Алай мин сайлап менә бу тема бик моңсулы. Аны күтәрергә кирәк дип теге аранжировкасын аерым махсус алай ясатканым юк. Ничектер мин башкача кабул итәм җырны. Текстны ничек сайлыйсың? Текстны Бәлки үзең иҗат итәсеңдер. Үземдә иҗат итәм, текстны мин инде каядыр пример итеп кенә күрсәтәм. Менә шундый темага булырга тиеш, менә шундый сүзләр булырга тиеш. Әйдәгез язып карыйм әле. Минем күңелем менә шундый темага тарта дип, менә шулай шагыйрьләр белән язарга тырышабыз. Бүгенге көндә менә шагыйрьләрдән син кемнәр белән эш итәсең, сүзләрен кемнән сатып аласың, көйләрен кемнән сатып аласың? Кайсы аранжировщик нәкъ менә син теләгәнчә ясый җырларны? Мин хәзер берәр аранжировщикны әйтсәм, ул аны мактау була. Һәм Синең инде топ икенче эш. аранжировщикны калдыру була. Безнең Татарстанда бик кичле аранжировщиклар бар. Аларны мин инде аерым әйтәсем килми. Бөтенесе профессионал, бөтенесе әйбәт. Кемдер кемгәдер туры килми. Кемдер аранжировкасы кемгәдер туры килмәскә мөмкин. Шуның өчен минем үземә якын аранжировщиклар бар. Мин аларны инде аерым берсен төшереп калдырып, берсен алга таба җибәрәсем килми. Ул дөрес әйбер түгелдер дип ышанам. Күпчелек кемнең аранжировкасы синең репертуарда? Мин инде бик күп еллар эшләдем. Адель Хамзин, Алмаза Хамзин бик кичле аранжировщик. Бүгенге көндә бик кичләрдән инде барыбыз да белгән Марат Мухин, мин аның белән әле эшләп караганым юк. Аның эшләрен беләм инде. Аңа чиратка язырга кирәктер мөгаен. Язылырга кирәктер, мин чиратка язылганым юк. Алайда мин инде беләм аның бик профессиональ эшләгән. Нияз Валиев, Менә топ эш. Илдус Давлянов бүгенге көндә бик топ эшләп бара. Һәм башкалар бик күп. Менә һәм башкалар дип, кемнедер хәзер төшереп калыр була. Шуның өчен әйттем, исемнәр белән әйтү дөрес булмас дип. Сүзләрен кемнән аласың, көйләрен кемнән аласың? Сүзләр кемнәр? Безнең сүзләр ягыннан бик кечле шагыйрьләребез бик күп. Менә шигырь сөйләгән идем, аны Рауза апа Хафизова язды. Аның бик күп, бик профессиональ яза инде, бик талантлы кеше дип әйтәсем килә. Гөлфия Пашакирова, Эльмира Җәлалова, аннарсын кемнәр дип әйтик. Хәзер искә төшереп бетерә алмыйм инде. Айгөл Валиуллина, Азнакайда яшәп ята. Менә шушы синең репертуарда булган җырлардан кайсысы иң кыйммәтлесе? Менә бу сүзләре, көе, аранжировкасы белән исәпләсәк, Сүзләре, көе, аранжировкасы. иң кыйммәтле җырың. Иң кыйммәтле җыр. Иң беренче җырдыр инде ул. Иң җүне килеп чыкты Кетәм җаным дигән. Мин аны үзем яздым. Һәм ул 15 минутта язылды ул җыр. 15 минут утырдым да тиз-тиз генә менә шулай яздык. Телефоннан яздык. Ноталар язучы егет 500 чакрым ераклыкта иде. Мин телефонна әйтеп торды, нана дип җырлап тордым. Ул шуны язды инде. Кетәм җаным дигән молодежьның минем яшьләр җыры бар. Кыйбатлысы искә төшерә алмыйм инде. Мин һәрбер аранжировка бик күп акча түлим инде. Һәрвакытта теге алмаштырам. Хәзер мин аранжировщикларны кыйбатлы дип әйтүем түгел, менә мин кайбер чакта ошамый. Шул ук акчаны тагын шуңа түлим дә тагын да яздырам. Син сыйфат өчен эшлисең. Ахыргы сыйфатта менә. Шулай да менә якынча бәясен әйтсәң.
Кайдыр бер җырга 100,000-150 мең тирәсе акча китә. Менә шушы урында һәрбер тамашачыга минем гел әйтәсе килә. Җырлап йөрү ул бик җиңел әйбер түгел. Ул чыгымлы да, ул эмоциональ яктан да күп көч сарыф итә. Шуңа күрә җырчы булу ул әле бик зур көч түгәргә кирәк аның Һәм өчен. арзан эш Түгел. түгел. Әле рекламасы бар. Әйе. Җырны ясаттың да Әле рекламасын. ротациялар бар. Ротациялар кайдыр бер җырга кайдыр ярты миллион акча түгәргә әзер бул. Шуның өчен мин җырчы булам дип, чыгып китеп бүген җырчы булу ул Башта инвестор табырганнар җырчы буларга. башта бер заводың булырга тиеш артында. Яхшы. Завод. Шул заводтагы акчаның бер 50%-ын җырга түгәргә әзер бул. Рафис, менә гел сорыйсы килә, менә синнән сорыйм әле бу сорауны. Менә без бит инде күпчелек җырчылар хәзер заман шагыйрьләренә игътибар итәләр, кулланалар, шигырьләр яздыралар. Менә син, мәсәлән, шундый бер экспериментка барыр идеңме? Менә классик шагыйрьнең шигыренә җыр иҗат итәр идеңме? Классик шагыйрьнең шигырьләренә иҗат итү ул Синең өчен ул кулаймы? Фикерең кызык. минем өчен кулай, чөнки мин элеккеге җырларны да кире кайтарып җырлаганым бар. Аларның композиторларынан сорап алып ясаганым бар. Мин һәрвакытта да әйтәм, син аның нәтиҗәсен, ахыргы результат ул булырга тиеш әйбәт. Әгәр син аны алдың да ярты юлда гына ясап калдың, ул алай дөрес түгел. Ахырга җиткерергә кирәк. Тәнкыйтьтән курыкмыйсың. Тәнкыйтьтән курыкмыйм, ул кешене тәнкыйтьләп торалар инде. Ул тәнкыйть битне үзегез беләсез. Бу Хәзерге бит- заманда ул Я, мәсәлән, Зур җаваплылык. Җаваплылык, мәсәлән, Хәсән Туфанның кайсыгызның кулы җылы, мәсәлән, җыр иҗат итсәң, менә ничек кабул итәләр иде. Менә шундыйрак классиклар дип әйтүем. Аның өчен миңа калса син үзең генә түгел, бөтен команда белән күп зур тегенчә әйтергә, олы яшьтәге кешеләрдән синең фикерен дә сорарга кирәк, чөнки була микән шулай? Чөнки үзеңнең генә фикерең дөрес булмаска мөмкин. Белмим, зур җаваплылык. Аның өчен бик күп эшләргә кирәк. Яхшы, хәзер гади сорау бирәм. Менә без беләбез, синең Мәликә белән дуэт җырларга теләгеңне. Әйе. Юк, мин аны бит кайсыдыр интервьюда мактап әйттем генә. Менә кем белән теләгең булса, җырларга теләгең. Димәк, андый теләк юк. Юк, теләк Бармы? дигәннән теләк минем һәрвакытта да бар җырларга. Кем белән булса да, мин Мәликәне генә мактап әйтмим, мин аны бик без бергә җырлагач, бергә кайсыдыр шәһәргә бергә барган идек. Мин бик ошаткан идем аны. Мин аны башка яктан белә идем. Монда үзе белән сөйләшеп утыргач, мин аны инде бик ошаткан идем. Аның хылкын, аның ничек үзен үзе тотуын, һәм инде аның энергетикасы ул сәхнәгә чыккач гомумән үзгәрә. Ул башка кыз, хатын-кыз, башка артистка. Яхшы. Шуның өчен мин аның белән, минем энергетика аның энергетикасы белән туры килә дигән кебек. Җеннәрегез Җеннәр туры килә безнең. Бер дулкында бара. Менә гомуми сорасак, кем белән дуэт җырларга телисең? Мәликәме? Яисә башка кеше? Миндә үзгәрдеме ул төп теләк? Бердә үзгәрмәде. Мин ничек 10 ел элек, 5 ел элек фикерләрне әйтәм. Һаман мин шул фикердә, мин фикерләрне алмаштырмадым әле бердә. Җырларга теләк, җырларым сүздә юк. Рафис, менә мөмкинлекләрең шиксез булса, кайсы җырыңа һәм нинди клип төшерер идең? Һәм кайда? Мөмкинлекләр шиксез булса, менә бүген көндә үпкәләмә дигән җыр чыкты. Хәзер әйтәсең инде ай ул шу турында дип. Тагын? Тагын ай ул шу турында. Бу хатын-кызлар темасына кагылышлы инде үпкәләмә дигән тыңлап карарсыз әле. Менә шул җырга төшерер идем. Гомумән профессиональ актерлар, съемочный студия. Мин аларга бик озак әзерләнеп, озак кына төшерер идем. Чөнки аның тематикасы шундыйрак. Хәзер яңа җыр әзерләнә минем Яраланма дигән. Алла теләсә, менә 1-2 атнадан тавышларым әзрәк уңайлангач, мин аны яздырырга тырышырмын. Яраланма темасы тормыш турында, алга таба бару турында, анарга төшерер идем. Аның ничектер стилистикасы гомумән башка. Яхшы, әлеге урында Рафис, миңа калса уйнап алырга кирәк, әйме? Әйдә, Дженга уйныйк әле, күптән Әйдә Дженга. Беләсеңме ул уенны? Юк. Өйрәтәбез бер шума. Өйрәтәбез. Бик кызык уен, безнең белән булыгыз. Шулай иттереп уенны башлыйбыз. Дженга, син кагыйдәләр белән танышмы? Таныш түгел. Менә күргәнеңчә Барышында монда инде багана. Әйе. Шул баганада менә сүзләр язылган. Шушы сүзләрне бер бармак белән төртеп аласың да
Оларға кирәк инде. Күңелеңә Әйе. кайсы хуш килә, Әйе. шунысын аласың. Уйныйбыз әлеге багана ишелгәнче. Так, бу яхшык алдың инде. Интернет. Интернет. Интернеттан айына күпме акча эшлисең? Интернет миннән күбрәк акча эшли. Димәк, сиңа Шулай да менә теге музыкаль майданчыклар, социаль челтәрләр сиңа акча китерәме? Китерә мин күләмен белмим, ул минем страницалар, аның белән егетләр әзерләнәләр. Администраторлар инде. Алар эшлиләр, шуның өчен мин үзем төгәл җавап бирә алмыйм. Реклама аласыңмы син социаль челтәрләрдә реклама ясарга? Реклама юк, реклама алганым юк. Бик вакытында алган идем. Кайчандыр бер нәрсә кирәк булса, үземә ошаса, әгәр улай бер миңа ошаса, интернетта, социаль челтәрдә алайдым реклама. Әгәр менә ошансам улай бергә. Әгәр мин ошанмасам, улай бер начар икән, миңа мәңгегә күпмәгән акча түләсәләр дә алмыйм. Яхшы. Әйдә. Мен алыйммы? Әйе. Тек. Кайсы сүз сиңа күбрәк ошый? Тотып торам диде, менә шуны алыйм әле. Хыянәт. Сорасам, хыянәт иткәнең бармы? Син юк дисең. инде. Әйе. Шуңа күрә сорыйм әле. Хыянәт итәргә мәҗбүр иткәннәре бармы? Бик күп тапкыр. Без бит артистлар. Ләкин син баш тарттың. Аллага шөкер. Хәзер Молодец. мактанып утырасым килми, дәвам итәбез. Яхшы, менә мин әлеге сүзне алыйм әле. Спорт. Спорт. Биредә спорт, әйе. Тема. Спорт белән шөгыльләнәсеңме? Һәм нинди шөгыль ул синең Спорт өчен? белән спорт минем тормышымның 80%-ын алып тора. Спорт. Мин Субханалла. иҗаттан алданрак спортны куям, чөнки мин спорт аркасында күп кенә үземнең авыртуларны җиңдем. Һәм инде тамашачыларга да әйтәсем килә, спорт белән шөгыльләнегез. Күп безнең авырулар, күп безнең сызлаулар, алар шушы спорт белән шөгыльләнмәгәнгә. Һәм синең көчле характер, энергетикада Шул энергетика спортка мин инде бәйле. күп вакыт мин 500 метрда шаба алмый идем заманда. Вакытында шөгыльләнә башлагач, бик авыр иде. Аркаларым авырта иде, аяклар авырта иде. Бүгенге көндә Аллага шөкер, менә көн аралаш мин һәр вакытта спортта. нинди төре белән шөгыльләнәсең спортның? Мин инде күбесенчә бокс белән шөгыльләнәм. Ул миңа ник якын булды, чөнки иң тәртипле спортларның берсе. Әйтәләр, куркыныч диләр, вот башыңа сукса, анда кулыңа суксалар диләр. Анда һәр вакытта да кагыйдәләре бар. Ул иң теге ничек әйтергә кирәк, честный спортларның берсе. Яхшы. Дип әйтәсем. Бу инде теге конкурентларны да койып атты. Ну, тормыш юлда шулай бит, алга таба бара кирәк һәр вакытта да. Алга таба барырга, спорт сиңа булыша, организмың чиста булырга, тәртип, спортта һәр вакытта да Һәм тәртипле. теге негатив эмоцияларны Әйе, рәхәтләнеп Ират, чыгару. груша да чыгарасың. Миңа калса. Әйдә, Рафи, синең чират. Ага. Әйдә, өстән менә Җайлын алма Әйе. син. Теге Так. Астанарак Әйдә, алайган калсынмы? курку. курку. Яхшы. Нәрсәдән куркасың бу тормышта? Әтиәнемне югалтырга, туганнарымны югалтырга куркам. Яхшы. Куркам Кыска гына кешене ыстагына кәстерге. җавап Әйе. бирәбез. Так, Мин син. алам, әйме? Әйе. Мәхәббәт дигәнне аласы килә Уф, дә ишелмичә әйе, генә. тотып торабыз. Әйе, тотып торыйк әле. Яхшы, рәхмәт. Ах, яхшы. Эх, Мәхәббәткә җавап бирәйек. Әйе. җавап бирергә, әйе. Синең хәләл җифетең, ул синең нишәнче мәхәббәтең? Ничәнче мәхәббәт дип хәзер җавап бирә калсам, әгәр ул ничәнчедер мәхәббәт дисәм, минем хатынымга теге ничектер дөрес кагылма булыр. Мин аны яратам, мин аны чын күңелемнән, йөрәгем белән яратам. Без 12 ел бергә яшибез, Аллага шөкер. Гомумән бер һәм беренче дә бердән бер мәхәббәт булсын әле. Яра, ничек син аңа мәхәббәтеңне аңлаттың? Менә иң беренче тапкыр. Мин беренче көндә аны бер күрүдә гашык булдым. Гашык булдың да. Нәрсә ул менә синең өчен әйе ул теге. Гашык Озак булу. сөйләшәбез. Әйе. Мен гомумән мәхәббәт турында сөйләшергә. Миңа калса ир кеше белмим, мин генәдер, бәлки мин генә шулайдыр. Ир кеше ике тапкыр гашык була. Беренчесе матурлыгына, алдан менә чыгып төшә инде. Аннан соң хатынның ичке дөньясына, хатынның күңел байлыгына. Гомумән мин үземнең тормыш иптәшемә ике тапкыр гашык булдым. Икенчесендә тагын да көчлерәк гашык булдым. Вот, аның характерына, халкына, үзе нинди булуына. Шуның өчен мин тормыш иптәшем Лилияны чын күңелдән яратам, чын йөрәгем белән яратам, хөрмәт итәм, кеше буларак хөрмәт итәм.
Вот. Безнең инде без артист тормышы бит инде 2-нең берендә без куадр чыгып китәбез. Иртәнге сәгать 3-ләрдә 4-ләрдә кайтып керәбез. Гомумән күрешә алмыйбыз атналап. Ә менә беренче тапкырыңа мәхәббәтеңне ничек аңлаттың син? Беренче тапкыр булмаса. Мин сине яратам дидеңме яки Мен сені яратам Тезләнеп дип кенә киноларда ошаганчы әйе. хатын кыз юктыр инде ул. Ничек инде? Булдымы шундый вау менә эффект? синең мәхәббәтеңне гомумән мәхәббәт аңлату синдә ничегрәк ул? Процесс буларак. Теге баналь рәвештә чәчәкләр нидер матур бүләкләр генә түгел, белмим, аларга игътибар бирү мин калса. Игътибар бирү һәр вакытта үзенең тормышыңнарга белән. Сырага ки хатын кызга игътибар бик кирәк бит инде Әлбәттә. Игътибар иң беренчесе. Һәм мине сыкландыра Рәфиснең бар аудиторияга, бар тамашачыга хатынына менә шулай яратам дип аны эчкерсез чын күңелдән сөйләп утыру. Бу шулай ук зур хөрмәткә лаек һәм Алкышлар. зур мәхәббәт аңлату, Әйе. алкышлар. Һәм бу урында әйдәгез мәхәббәт турында бер матур җыр тыңлыйк әле Рәфис Әйе. сездән. Әйдә. Киттек. Үпкәләмә, үпкәләтсәм ялгыш кына. Сәбәп булсам, әгәр сары сагышыңа. Кояшта да булгалыйлар, кара таплар. Була инде давылланып тынган чаклар. Үпкәләмә, меңгә телсәм җаннарыңны. Үпкәләмә, тессез итсәм таңнарыңны. Җитеп булмый, тирән икән сабыр күлең. Ялгышларым өчен зинһар кичер мине. Үпкәләмә, тыңламасам сүзләреңне. Яшкә салсам синең серле күзләреңне. Кирәк чакта куеныма ала алмасам, ишетәсең килгән сүзләр таба алмасам. Үпкәләмә, меңгә телсәм җаннарыңны. Үпкәләмә, тессез итсәм таңнарыңны. Җитеп булмый, тирән икән сабыр күлең. Ялгышларым өчен зинһар кичер мине. Үпкәләмә, бер көн сине аңламасам, синең белән бер учакта яна алмасам. Тормыш булгач, була инде төрле вакыт. Аңласам да сүз ярасы ясыйм артык. Үпкәләмә, меңгә телсәм җаннарыңны. Үпкәләмә, тессез итсәм таңнарыңны.
Ялгышларым үшін зинхар кешір мені. Ялгышларым үшін зинхар кешір мені. Yazılar yaz beni, sensiz tağın arı tağ beni. Yanaşımda seni bulmazsan köngül tuğlu zar beni. Tağlarımı da sen benim, yazlarımı da sen benim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen benim. Tağlarımı da sen benim, yazlarımı da sen benim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen benim. Erteleri de tankışı Mine köklerge kötergen ışın suyum iken şoşı Dağlarımı da sen benim Yazlarımı da sen benim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen benim Dağlarımı da sen benim Yazlarımı da sen benim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen benim Yaşıyalı ortak bulgan kiskesi yenetkene Dağlarımı da sen benim Yazlarımı da sen benim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen benim Dağlarımı da sen benim Yazlarımı da sen benim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen benim Dağlarımı da sen benim Yazlarımı da sen benim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen benim Dağlarımı da sen benim Yazlarımı da sen benim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen benim Birede Konak Bey Show hem bizden kilgen konağımız Tuğla komandası bilen birede. Haydi alkışlab alayım. Rəfis, mənə şuшы komandың белән безне таныштырып китәлек. Кемнәр әлеге егет кызлар? Син алар белән кайчан таныштың? Кайдан таптың аларны? Ничек кастинг оештырдың аларга? Менә шул турыда сөйләп кит әле. Таныштырып һәрбер егет кызың белән. Мен инде бу егетләрне, кызларны сайладым, аларның ниндидер эшне профессиональ рәвештә башкару аркасында. Һәм инде без аларны озак кына сайладык. Мен аларны иҗат җимешләрем дим. Һәрберсе белән таныштырып чыгам. Менә Алина, ул безнең инде сүз остасы. Ул күп съемкаларда катнаша, рольләрдә катнаша. Ул безнең актриса. Кул чабып алайык.
Так, devam etamiz. Bizning Dina, Aygil, ular bizning biюче кызларыбыз. Алар безнең һәрбер җырга бию әзерлиләр. Аерым төрле хәрәкәтләр әзерлиләр. Алкышлар. Гитаристыбыз Инсаф. Алкышлар. Һәм инде Ильяс безнең алыштыргысыз баянистыбыз. Шафи гәле. Һәм безнең яңа гына менә гитаристыбыз Ринат. Вот шулай. Менә кайчан тупланды сезнең әлеге команда һәм кастингны кем оештырды әлеге талантлы артистларга, музыкантларга? Кайдан эзләдегез бу? Без алай кастинг оештырып теге һәрберсенә шулай аерым дип инде кастингта гына түгел, без эзләдек. Эзләдек һәм инде карадык аларның профессионал якларын һәм аерым әкертен генә шулай җыеп бардык. Шул бер көнне тупланды дип әйтеп булмый. Һәрберсен әзерләдек. Менә кызларыбыз инде без алдан кызларны берничә 3-4 кыз иде. Без инде транспортировка ягыннан карадык та 2 кыз белән безгә кулайрак йөрергә концертларга һәм инде перелет, переезд, менә алар җиңелрәк узгач, без инде 2 кызны сайларга булдык. Ничә кыз арасыннан аларны сайладык. Аларның хәрәкәтләре аркасында, харизмалары аркасында һәм инде аларга менә студияларда шунда теге репетициялар белән әзерләнеп, киемнәр тегеп, менә шулай әкертен генә җыйдык. Аллага шөкер, бүгенгә инде безнең ничә образларыбыз бар. Һәрбер җырыбызга хәрәкәтләр әзерләнә. Сез инде күптәннән бергәме? Күптәннән инде, күптәннән. Алай теге санаган юк инде. Якынча. Кайчан? Якынча бер менә ярты ел элек без инде җыелган идек. Тулландык. Минем башка группа белән эшлидем. Хәзер инде башка егетләр, кызлар эшлейде. Әлеге составта ярты ел эшләп киләсез. Яхшы. Беләбез, тиздән инде менә сезнең зур гына концерт программа әзерләнә. Һәм булачак концерт. Октябрь, 1 октябрьдән башлыйбыз. Без инде безгә космостан килеп иреште хәбәр, ул бомба булачак ди. Менә процесс ничек бара? Кемнәр катнаша? Менә әлеге концерт программасы турында бераз. Концерт программасында катнашалар менә бу төркем барысы да катнаша. Безнең инде Алина ул шулай мин җырлаганда миңа булыша, аның бик матур тавышлы. Ул мин җырлаганда икенче тавыш белән кушылып тора. Биючеләрбез, бэк вокал. Биючеләрбез инде һәрбер җырга кушылалар. Шулай салмак җырларда инде мин үзем генә сәхнәдә калачакмын. Без ял иткән арада, мин киемнәрне алмаштырган арада җырлый минем әни. Программада минем әнием булачак. Бу әлеге концерт программасының бер үзенчәлеге һәм үзенчәлеге. Чөнки минем әни инде ул моңлы, сандугачлы тавышлы, минем тавыш анардан бик кат аерыла. Һәм аның үзенең тамашачысы бар. Һәр вакытта куядыр концертдан баргач сорыйлар, әниң килдеме дип. Вот шуның өчен әни үзенең чыгышлары белән минем теге беренче, икенче өлеш арасында ул чыгачак. Хәлел җифтегез җырлаячакмы? Чөнки сезнең аның белән дә дуэтыгыз бар. Социаль челтәрләрдә күргән идек. Анда урыс җыры белән без үзебезнең кухняда җырлап утырган идек. Мин гитарда уйнап. Юк, мин инде үзем тормыш иптәшемне иҗатка бәйләмәскә булдым. Аның белән. Яшерәсез аны? Юк, яшермим. Яшергән булсам социаль челтәрләргә куймаган булыр идем. Гаилә бар бит. Гаиләндә баланы карарга кирәк, мәктәп, садик, тегесе монсы менә шул. Анарсың икебез дә концертларга йөреп, арып кайткач, анарсың бит әле миңа костюмнарны әзерләргә кирәк барысында. Миңа үземә энергетика бирә кирәк, көч бирә кирәк, шуның өчен тормыш иптәшем өйдәге менә тормыш иптәше булып калсын әле. Яхшы. Рафис, мен бирим инде сорауны, яме. Менә бүгенге көндә күп кенә җырчылар шулай ук үз командаларын туплап, иҗат итәләр. Менә синең команда башка командалардан нәрсә белән аерыла? Аерыла нәрсә белән? Алай мин теге аерып әйтәсем килми. Минем команда аерыла, бездә инде шын теге дуслык һәрберебездә. Һәрберсе үзенең энергиясен бирергә тырыша. Сәхнәдә инде алар менә без чыгыш ясаганда, менә биючеләр үзенең теге матурлык, хәрәкәт, без аерылабыз. Мин күп җырларда биючеләр белән бергә хәрәкәтләнергә тырышам, бер үк төрле хәрәкәт белән. Чөнки күп җырчыларда ничек килеп чыга, менә чыгып басып торып җырлыйлар, биючеләр үзләренең хәрәкәтләре белән генә. Безнең җырларда күбесендә без бер төрле хәрәкәт ясыйбыз. Вот. Шул вакытта безнең гитаристлар, бэк вокал Алина, ул шулай ук үзенең инструментлары бар аның.
өзінің инструменттары белән безгә булышып ул көч биреп тора. Шулай бергә хәрәкәтләнәсезме? Бергә хәрәкәтләнәбез. Яхшы. Менә бу бергә хәрәкәтләнәбез дисез. Бию хәрәкәтләрен кем өйрәтте? Синме, яисә кызлар сиңәме, яисә хореограф чакыртып? Яшә бэк-вокалистмы? Күбәйберне бэк-вокалист. Безнең Алина биюгә кагылмый ул. Биюләргә, шулай безгә булыша. Менә кайберчектә мине биючеләр килеп җитмәгән бер концертка, ул кич буена менә концерт вакытында ул минем белән бергә хәрәкәтләрдә катнашты. Шул хәрәкәтләрне ул ясады. Чөнки без аны шулай Универсаль артист. Универсаль артист. Аннан соң хореограф кирәк. Хореограф белән без эшлибез. Безнең үзебезнең хореограф бар. Күп җирләрдә мин белмим каян килеп чыгадыр ул. Мин үзем хәрәкәтләр истим. Үземнең хәрәкәтләр уйлап табам. Шулай ук хореограф безнең бер тандемда. Хореографның гонорарына керәрсең димәк, да? Экономный ваталау. Ярар, менә командаңа сорау бирәсе килә, әйме кызлар, егетләр, менә Рәфис Мишәр егете. Шая, үткер. Үзе усал, үзе булай бер дә усал түгел кебек шикелле. Чынлап та шулаймы? Нәрсә әйтә аласыз менә Рәфис турында? Әйдә, Ильяс. Рәфис турында нәрсә әйтергә кирәк инде? Ул чынлап да теге кирәк вакытта усал. Син дөресен генә әйт. Менә мин дөресен әйтәм хәзер. Кирәк вакытта монда усаллык күбрәк администратор егеттән барадыр инде ул. Усаллыгы нәрсәдә чагыла? Усаллыгы дип теге эшкә җитди караштадыр ул күбесенчә. Кызып китәме? Юк. Ул кызып китә бары тик җырлаган вакытта гына. Менә Бик җайлы кеше. Пунктуальмы? Менә әйтәләр сезгә бүген 9-да җыелышабыз дип. Ул беренче киләме, соңгы киләме? Без бөтенбез дә бер вакытта киләбездер. соңга калу юкда. Соңга калу юк, чөнки ул синең эшең, сиңа бары җитди карарга тиеш. Пунктуаль кеше. Бик кызык кеше, бик шаян кеше. Кызлар, сез нәрсә истей аласыз? Менә мин әйтеп үтәсем килә, без инде Рәфис белән 2 елдан артык таныш. Чын мәгънәсендә теге алдамай кулымны йөрәгемә куеп әйтәм, Рәфис белән эшләү бик нык рәхәт. Мишәр егете булса да, ул усал да була белә. Әмма дә ләкин шул яктан ул безгә карата бик нык яхшы относиться итә. Кеше буларак безгә бик нык әйбәт хөрмәт ул безгә күрсәтә. Кашан шалтыратма ул безгә сразу ничек Алина әйдә шулай эшлибез дип кенә тора ул. Без менә бөтен төркемдәге һәрберебез Рәфис белән эшләү безгә шиксез бәхетбез, потому что Рәфис ише кешелекле кеше белән эшләү миңа калса ул зур бәхет. Яхшы, Рәфисне мактадык. Ә менә хөрмәтле команда, әйтегез әле, Рәфис белән эшлисе килмәгән чаклар буламы? Дөресен әйтегез. Килмәгән чаклар. Юк. Ә менә кызып китте ди, урышты, кайфы юк. Сезнең белән килешмәде мәсәлән. Юк, без аңлыйбыз, без бөтенебез дә иҗат кешебез әйме. Андый чаклар безнең бөтенебездә дә була. Бездә дә була, кызларда да, егетләрдә дә. Без андый әйбергә нормаль карыйбыз. Кайфы юк икән, ярый. Бездә кысылмыйбыз, ярый. Без теге әйтми генә, дәшми генә тыңлыйбыз да. Кайфны күтәрәләр. Без наоборот ярдәм итәргә тырышабыз шу ситуациядә. Теге үпкәләп, кайдыр почмакка китеп, мин бүтән эшләмим дигән безнең андый бер юк. Потому что безнең һәрберебездә бер понятие бар, без команда, безнең бар максатларыбыз, һәм без шул максатларыбызга барабыз, Алла бирсә. Менә гитарист егеттән сырысы килә. Гитараны кыстырып, Рәфискә сау бул дип әйтеп китәсе килгән чаклар булмадымы? Жоқ, андай вакытлар булмый инде ул. Әйткән вакытлар була инде, ансы сер түгел. Ул һәрбер командада була торган моментлар. Андай вакытта гаеп синдә булмаска да мөмкин, булырга да мөмкин. Ул вакытта бары эндәшмичә калырга кирәк. Ул әйткән сүз ул бары тик яхшыга гына әйтелә. Начарлыкка Кылларны ширтәсең дә, әйдә әзерләнәбез дисең, әйме? Әйе, шул музыка белән җырлап, биеп, уйнап көлеп онытыла инде. Рәфис, син собраниялар җыясыңмы менә команданы тулыландырыр өчен, туплар өчен? Менә миңа булай бер шамый, менә бүгенге көннең азагында менә шуны эшләргә кирәк, шулай эшләргә кирәк дигән эш башкарасызмы? Без безнең һәрбер чыгыш ул җыелыш, без җыелышабыз. Һәр вакытта һәрбер җыелышканда без сөйләшергә тырышабыз. Мин һәр вакытта төркемгә әйтәм, әйтегез, проблемаларыгыз, нидер нәрсәдер борчыса, миңа әйтегез. Әгәр булай бөтенесе алдында әйтәсегез килмәсә, языгыз, телефонга языгыз, үземне аерым чакыртып алыгыз. Чөнки төрле тормыш моментлары булырга мөмкин. Сөйләгез, бәлки нәрсәдер җитми, нәрсәдер кирәк, нәрсәдер минем нидер игътибарым кирәк. Аннан соң менә Алина сөйләгән вакытта сез сорау бирдегез, менә ачуланганда, кайф булмаганда, беләсезме, менә мин шунырга шатланам, менә кайфың юк. Менә бер дә эшләдермисең.
Аларның һәрберсе тырышалар сине кайфыңны күтәргә, игътибар бирергә. Андый булай кычкырган безнең андый җиргә җиткәне юк әле, булмасын да инде. Аллага шөкер. Хәзер әйтегез, бер уен уйнап алабыз. Сезнең коллективның бердәмлеген, көчен, бер-берегезне караштан, сүздән, ишарәләрдән ни дәрәҗәдә сез тиз аңлыйсыз икән һәм сез бер дулкындамы? Моны ачыклыйбыз. Ачыклыйбыз. Әзермесез уйнарга? Әзер. Яхшы, биредә янәдән уен. Уенның кагыйдәләре бик гади. Без сиңа күрсәтәбез сүзләр, син әлеге сүзләрне күрсәтеп хәрәкәтләр белән командаңа ирештерергә тиеш. Димәк, уенны башлыйбыз. Киттек. Киттек. Болельщик. Так, Дөрес. дөрес. Футбол. Футболист. Футбол жанатары. Дөрес. Киттек алдагысына. Бабай. Бабай. Бабай, Ири. Әби дөресе, менә бергә кушкач. Картлык. Юк. Әби бабай. Әби бабай. Менә бабай монда төгәл сүз, ә менә әби белән кем була ул? Әбиле бабай. Дөрес. Киттек Ну каршыга бабай әйе. Нәрсә күрсәтә ул? Роллы ясый. Юк, роллы ясамый. Шаурма. Кирпич сала. Менә Йорт сала. Төзүче. Юк, бер сүз монда. Кирпич. Дөрес, кирпич әйе. Ватык кирпич Әйе. иде. Ярар. Киттек алга таба. Аның күпчелек җырлары мәхәббәт тематикасы. Нинди мәхәббәт? Ошамаган. Җавапсыз мәхәббәт. Киттек алга таба. Рафиска инде бу бик таныш. Микрофон. Әйе. Эшләми. Дөрес. Эшләми торган микрофон Микрофон. дөрес. Йылдыз. Аттылды. Дөрес менә фикер иде. Йылдызлык. Һәм кем? Кем? Шире. Йылдызлы. Җырчы. Юк. Кем? Кеше Кем? кем? Менә җырчы кем ул? Йолдызлы Рафис. Йылдызлы Рафис. Ярар, киттек йылдыз алга таба. Әйе. Астрономияны дәвам итәбез. Әйе. Кояш. Дөрес. 15 секунд калды. Рафис тизрәк. Чәчтары. Чәч Киттек тараш. алга таба. Менә Тизрәк. кем Команда. Без команда. Команда. Команда Кемнең кемнең? командасы? Рәфиса Калимуллина. Яхшы. Тулысынча әйткәндә? Команда. Һәм соңгы сүз. Әйе. Соңгы сүз. Җиһан. Бүлмә. Майдан каналы. Мәйдан каналы, ләкин Сез кайда? сез кайда? Студиясында. Юк. Бу нинди тапшыру? Кунак бит шоу. Хөрмәтле Рафис, Бирбиш, булдырдың. Командаға айрым рәхмәт һәм алкышлар. Шуннан да сез бер тулы команда, менә, инде җитәкчегездән уңай билге алдыгыз. Сез молодец диде. Молодцы. Әйе. 120 секунд эчендә сез 10 сүзгә Җавап бирдегез. Әйе. Әфәрин, әйдәгез тагын бер кат алкышлыйк. Шуннан да бу сезнең командагыз менә бер тулы гаилә булып бердәмлеген күрсәтә. Алга таба зурдан-зур уңышлар һәм инде иҗатта һәр вакыт йолдыз булып кайнап яшәргә насыйп булсын. Амин. Командагыз нык булсын, җырларыгыз матур булсын, телевидение экраннарында сезнең җырларыгыз гел яңгырап торсын. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта шоумен, җырчы Рафис Калимуллин һәм аның алыштыргысыз командасы. Биредә кунак бит шоу иде. Мәйдан каналын карагыз һәм безнең белән булыгыз. Исән сау булыгыз. Пока. Без сезне яратабыз. Яшермәсин миннән сөю хисе, син миңа күңелле теләге. Җаным аша сизәм, җир күкләрне гизәм, син дип тибә ярсып йөрәгем. Яшермәсин миннән назларыңны, яшермәсин миннән
Yaşırmasın minnem tatlı sözleri Eytmezsen de bilem Qarashığından körem Sere aşağı sereli Sinin güzleri Yaşırmasın minnem Sağır sarı Kişi canım ürütüp taradım Ni eytesin tınla Hallerini onla Kuşağıma alıp yaradım Yaşırmasın minnem nazarını Yaşırmasın minnem tatlı sözleri Eytmezsen de bilem Qarashığından körem Serin aşasının sırlı gözleri Yaşırmasın minnem nazarını Yaşırmasın minnem tatlı sözleri Eytmezsen de bilem Qarashığından körem Serin aşasının sırlı gözleri Yaşırmasın minnem Yaktı uylarını Hıyalların siyle karsınımı Sıyık tuzakları Bəhət yazakları Yaşırın aşkış bilen aşılmay Yaşırmasın minnem nazarını Yaşırmasın minnem tatlı sözleri Eytmezsen de bilem Qarashığından körem Serin aşasının sırlı gözleri Yaşırmasın minnem nazarını Yaşırmasın minnem tatlı sözleri Eytmezsen de bilem Qarashığından körem Serin aşasının sırlı gözleri Serin aşasının sırlı gözleri